ЮНЕСКО медали Алтын пальма бутағы. Буа район ауылларында әнә шундый үзенчәлекле экспонатлар қойылған күчмә күргәзмә эшли башлады. Туган якны өйрәнү музее оны 2021 елда Татарстанда игълан ителгән Туган тел һәм халыклар бердәмлеге елына багышлаган. Тулырак алдагы сюжетта. Также делаем такие свистулечки. Это бинковская игрушка, детская работа. Буа шәһәре беренче сәнгать мәктәбе укучыларының декоратив гамәли эшләре күргәзмәсе Вольнистан авылы мәдәният йортында урын алды. Балчыктан ясалган балалар эшләренең һәрберсе үзенчәлекле тарихи мәгънәгә ия. На этой выставке представлены детские работы в различных традициях народной игрушки. Здесь представлены Күргәзмәгә төрле халык традицияләрендәге уенчыклар куелды. Биредә татар, рус, чуаш, марза халыклары уенчыклары бар. игрушки выполнены в национальных костюмах. Күргәзмәгә килүчеләр балчык шүлмәкләр ясау процессында үз күзләре белән күрделәр. Туган яклы өйрәнү музее директоры Лютси Әхмәтҗанованың әйтүенчә, күчмә күргәзмә киләчәктә Буа районының барлык авылларында да оештырыла. Есть в музее очень памятный экспонат. Это медаль от ЮНЕСКО. Күргәзмәдә музей фондында сакланучы бик истәлекле экспонат бар. Ул районга 2000 елда тапшырылган ЮНЕСКО медале һәм алтын пальма ботагы, милли костюмнар, халыкның күңел байлыгы салынган сүлгеләр барысы да бар. Үзебезнең фондтагы кызыклы экспонатларны кешеләргә күрсәтергә, кызыксындырырга телибез. Узган ел музей Татарстанның Идел аръягы районнарында күчмә күргәзмәләр оештырган иде. Алар ТССРның 100 еллыгына, җиңүнең 75 еллыгына, Буа шәһәрендә тимер юл төзү тарихына багышланды. Фарис Мөхәммәтов, Камила Мусина, Вакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары, Буа районы.